дальнейшее развитие электронной записи нам позволит на 30% снять. Дөрес логистика булырга тиеш. Запись буенча булырга тиеш. Кеше бик зок көтсә, аның бит тоже яхшы эш түгел ул. Чөнки элек табибка киләләр язылган кеше дә килә, язылмаган кеше дә килә. И анда уже конфликт килеп чыга. Табибның кабинетының ишек төбендә. По всем показателям у вас все хорошо. Нет, он сейчас не сексуал. Без халыкны тәмле тел белән елмаеп каршы алырга тиеш.